Мәскәү, 1948 ел. Фәннәр академиясе хезмәткәрләре Исаак Брук белән Бәшир Рәмиев үзләре уйлап тапкан җайланмага патент алыр өчен гариза бирә. Ул ЭВМ өлкәсендә СССРдагы беренче машина булып чыга. Ул компьютер, ул бер бүлмә алып тора иде, бик зур. Ул хәзерге компьютерлар кебек түгел, һәм шул бер компьютерны төзүе ул бик зур адым иде. Бәшир Рәмиевләр уйлап тапкан проект тормышка ашырылмыйча кала. Әмма 50нче елларда компьютерга нигез итеп нәкъ менә Рәмиев Брук уйлап тапкан җайланмалына. 1955 елда алар турында Нью-Йорк Таймс гәҗитендә язып чыгалар. Америка Кушма Штатларының икътисади разведка докладында мондый юллар бар. Соңгы елларда цифрлы компьютерлар өлкәсендә иң әһәмиятле вакыйгалар зур цифрлы компьютерларның яңа 3 төрен күпләп чыгара башлау: БСМ, Урал һәм М. Аларны совет цифрлы компьютерларының яңа буыны дияргә мөмкин. Америкада шундый бәя алган электрон машиналар заводының берсендә Бәшир Рәмиев баш инженер булып эшләгән. Он был одним из разработчиков компьютера «Стрела». Ул Мәскәүдә генә җыела торган «Стрела» компьютерын уйлап табучыларның берсе була. Соңрак Мәскәүдә һәм Пензада Урал компьютерларының уйлап табучысы булып эшли. Шул ук Уралны 1966 елда Казан электрон исәпләү машиналары заводында да җыйганнар. СССРдагы беренче электрон исәпләү машиналары менә шушындый кыяфәттә булган. Бу аларның 20-30 тапкырга кичерәйтелгән вариантлары. Чынлыкта алар 80-шәр квадрат метр мәйданны били. Бу 3 бүлмәле фатир хәтле дигән сүз. Менә 70нче елларда чын оригиналь компьютерлар менә шушындый зурлыкта булган. Бу аларның бер өлеше идарә пульты гына. Цифрлаштыруның максаты ул һәр кешенең тормыш сыйфатын яхшырту. Мәсәлән, минем миңа карасам, минем кулда сәгать бар. Бүгенге көндә бу сәгать кенә түгел, монда будильник та бар. Төрле спорт чараларында катнашырга булыша. Кеше тормышын җиңеләйтүгә корылган әлеге җайланмаларның нигезендә безнең татар егете идеясе ята. Ул гади милләттәшебез генә түгел, танылган татар шагыйре Эшмәкәр Дәрдемәнднең оныгы да. Шаулый диңгез, җил өрәдер, җилкәнен киргән карап, төн вә көндез ул йөрәдер. Юл бара, ят ил карап. Мен бұл тұрған орыным Рәмиевларның йортларының нигезінің урыны. Мен бәлекәй сақта, әбим белән магазинга үткән сақта, шунда утырып, мына ергә утыра иде ул, укып китә торганы. Мен ничә әби шунда гел генә укып китәсең ул дигән, монда изге кешеләр яшәгән диде. Бәшир Рәмиевнең бабасы Закир алтын приискалары хуҗасы. Алар Оренбург өлкәсеннән. Бәшир мондагы Баймак районында туа. Хәзер аның улы Башкортстанга карый. Бәширнең әтисе Искәндәр Европада техник белем алган кеше. Бабасының энесе Шакир Рәмиев 20нче гасыр башында ук алтын чыгару өчен файдалы җайланмалар уйлап табып, аларга патент алган. Мондый нәселдән чыккан егетнең талантлы булуына аптырарга кирәкми ди белгечләр. Аларның дәү әтиләре үз вакытында, үз авылында тойсуганда имам булып торган. Мөхәммәд Садыйкның 2 улы да, Мөхәммәд Шакир да, Мөхәммәд Закир да иңелек мәдрәсә белеме алалар. Аннары Дәрдемәнд дибез инде, Мөхәммәд Закир Төркиягә барып 2 ел үзлегеннән белем ала. Алтынны тапкан, алган, байгандар, эшләгәннәр. Кайбер yerinde medrese төзегән, мәчет төзегән. Бәшир Рәмиев 14 яшендә үзе уйлап тапкан беренче җайланманы радио белән идарә итеп була торган бронепоездны Мәскәүдәге күргәзмәгә җибәрә. Егетне күрәләр, укырга чакыралар. Ул 17 яшендә СССР уйлап табучылар берлегенең иң яшь әгъзасы була. 1937 елда Мәскәү энергетик институтына укырга керә. Әмма бер елдан әтисе Искәндәр Рәмиевне халык дошманы дип таныгач, аны уку йортыннан куалар. Бәшир Искәндәр улы битендә ул безнең иң тәүге көчле ЭВМдарды сыгарган, шуның менән булышкан. Егетнең сәләтен күреп өлгергән академик Аксель Берг аны кире кайтара. Өметен аклый. СССРдагы беренче электрон исәпләү машинасын халык дошманы малае 30 яшендә уйлап таба. Когда мы начали готовить машину М20, Казандагы электрон исәпләү машиналары заводында М20 компьютерын әзерли башлагач, элементларны алып Пензага тикшертергә киттем. Ул вакытта Бәшир Искәндәрович анда баш инженер иде, бик игътибарлы кеше иде. Аннан соң берничә тапкыр Мәскәүдә күрештек. Һәр конструкторның үз программасы, үз архитектурасы була. Бәшир Искәндәрович төрле буын компьютерларда бер үк программаны урнаштыра, берләштерә башлаган кеше. Киләсе ел Татарстанда цифрлаштыру елы. Танылган милләттәшебезнең истәлеген мәңгеләштерергә җыйналар. Министр Айтмаш Instagram һәм Telegram шелтәләрендә сораштыруда алып бара. Бүгенге көндә анарга карасак,
халыкның күпчелеге Бәшир Рәмиев исемен яңа IT-паркка кушырга тәкъдим итә. Татарның талантлы улы соңгы көннәренә кадәр һөнәренә тугры кала. Тулы югары белеме дә булмаган килеш СССРның дәүләт бүләгенә ия була, техник фәннәр докторы дәрәҗәсенә ирешә. Рания Абдрахманова, Гөлдар Хафизова, Денис Смоленцев, Гадел Миндубаев, Олег Мыльников, Яңа гасыр каналы.